Köpler şehir parklarında yaşauşu ürdeklerini tuqlandırıp izgi gəməl qılabız. Qışlarını açlıqdan qutqarabız deb oylayı. Qoyşaqlarda ürdeklerge gine tügül, başqa qışlarga da yaramay turgan ikmek kisəklərini aşatalar. Niyet izgi, tek ol qışlar faydasında tügül. Bu qışlarını tuqlandırу balanсын bilmevden kelip çığa. Улицкий исемдәге парк шәһәр халкының яраткан урыны. Кешеләр бирегә үз балалары белән бергә җирле үрдәкләрне ашатырга да килә. Кошларга икмәк, батон һәм күмәч бирәләр. Тик күчмә кошларга зыян салулар турында уйланмыйлар. Бер кадәр икмәк белән туклану кошларга файдалы, әмма еш кына икмәк судагы кошларның төп азыгына әйләнә. Не знаю, все кормят, наверное, мы кормим. У нас немножко. А чем кормите? Хлебушком, больше нечем. А вы знаете, что нельзя хлебом кормить уток? Нет, не знаем. Чем кормите? Блинчик. Блинчиком? Что, нельзя? Нет, нельзя кормить блинчиками. А почем? Ну, что они ж кушать хотят, смотрите. Күп күләмдә шикәр, чүпрә, тәмләткечләр кошларга нәзакәтле ашамлыклар түгел, шын үлем кушылмасы, ди орнитологлар. Все это очень вредно, Бұлар барысы да құшларның ошқазанына зарарлы. Ошқазаны ишеклерде зыянлы гүмбәшіклер үсуге китерә. Мондый ашамлыклар аш кайнату системасының дөрес эшләмәвенә, симерүгә китерә. Кошларның канатларында да үзгәрешләр барлыкка килә. Авыраялар. Күчмә кошларның җылы якларга очарлык хәле булмый, хәтта үлемгә дә китергә мөмкин. Кошларга шундый ризыклар ашату сулыкларга да зыян китерә. Сулар пычрана, су үсемнәр арта, азык калдыкларына тышканнар, күселәр ияләшә. Әгәр үрдәкләрне ашатырга теләсәгез, истә тотыгыз. Бөртек ярма яки җиләк-җимеш калдыкларын бирү күпкә файдалырак. Фанис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.